Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dolqunları televideniyasının alğa taba çıgarılışın jırlı bölek tapşırığı bilen devam etəbiz. Hem studiyamızga kelgen qutlov xатын iyesine jetkirəbiz. Hem zəngər ekranlar qarşına biz Olan Yılğa avlundağı Müritüşe Rahmatulina Cennet Nur Şerefi kızın dəşib qalabız. Olan Yılğa avlunda yaşayışı tuğanımız Rahmatulina Cennet Nur Şerefi kızının 8 iyunda 75 yaşlık юбилейі. Көңілі гіл изгілікті болған, тұрмышының бары матур яқларыңына көре білуші яқын кішібізге бейрәмі оңайынан изгі тілекләрібізні жеткірәсібіз келе деп язалар юбилярының туғанлары. Хөрмәтле Җәннәт Нур апа, безнең яратқан алма апабыз. Сине ихлас көңілебездән олы бәйрәмең 75 яшьлек юбилейың белән тәбриклибез. Йөрәктәге иң җылы хисләр, җир йөзендәге иң матур теләкләр бүген барысы да сиңа. Гомер бәйрәмеңә син олы тормыш һәм мактаулы хезмәт юлы үтеп киләсең. Үзеңне һәр чак кешеләрне, туганнарыңны, тирә-юньдәгеләрне аңлый һәм хөрмәт итә белүче, киң күңелле кеше итеп таныттың. Һәр вакыт ярдәмчел һәм тугрылыклы син. Тормышның ачысы төшесе кагылып узса да, аларны рухыңны төшермичә җиңеп, алга таба атлап яшәдең. Һәм бүгенге көнеңдә син тормыш иптәшең Хәлим Җизнинең без туганнарың хөрмәтен тоеп гомер итәсең. Бәйрәм көнеңдә сиңа иң зур теләкләребез сәламәтлек. Ходай шушы зур байлыктан сине бер кайчан аермасын. Килер көннәр, еллар да шатлык куанычларга мул, һәр вакыт аяз һәм кояшлы булып, кадерле якын кешеләрең янәшәсендә үтсә иде. Хәлим Җизни белән тигезлектә бер-берегезгә ныклы таяныч, ышанычлы терәк булып, якыннарыгызның ихтирамын тоеп, тормышыгыздан ям табып, без туганнарыгызны сөендереп, бәхеттә яшәгез. Кылган изгелекләрең һәм ярдәмнәрең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Көчле рух сүнмәс яшәү дәрте бирелгәндер сиңа тумыштан. Олы терәк, ныклы таяныч булып, туймый яшә әле тормыштан. Кайгырма син үткән гомергә, һәр кемнеке шулай үтәсе. Үтсен әйдә, хәерлесе булсын, саулык, тигезлеге бетмәсен. Һәр чак шулай шатлык белән яшә, гомерләрнең сиңа олысы. Туган көнгә тирән хөрмәт белән бездән туганыбыз йөрәк җылысы. Ходай сине гел дә саклап йөртсен, иман булсын күңелең түрендә. Аяз булсын һәр чак барыр юлың, якты кояш булсын күгендә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар, туартаңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итеп сеңлең Илһамия, Гүзәл, Рифнур, Диләрә һәм балалары Әдһәм, Лилия диелгән иде котлау хатында. Хөрмәтле Җәннәт Нур апа, сезне чын күңелдән 75 яшьлек зур юбилейгыз белән котлыйбыз. Зур сәламәтлектә, шатлыкта, куанычта, якыннарыгызның кадер хөрмәтендә узын гомер кичерергә насыйп булсын. Ә хәзер матур җырны да кабул итеп алыгыз. Балачак иң матур хатирә, уелган мәңгелек хәтергә, дәренче сүз итеп апаем, әни дип өйрәткән әйтергә. Апаем, әнием, урынына калган, апаем, бердән бер, апаем, син минем, апаем, шуңадыр күңелем түренедә җыр булып яңгырый исемем. Җитәкләп йөрттең кулымнан, каз бәпкә сукмагы юлыннан, шул йөргән су буе боланна, чакмас кебек мәңге уяннан. Апаем, әнием, урынына калган, апаем, бердән бер, апаем, син минем, апаем, шуңадыр күңелем түренедә җыр булып яңгырый исемем.
Нидән күчкәндер үзеңә, карыймын сирпелеп күзеңә, тик синең караштан тоям мин, әнием җылысын бүгендә. Апайым, әнием, урынына калган, апайым, бердән-бер, апайым, син минем, апайым, шуңадыр күңелем түрәнедә җыр булып яңгырый исеме. Апайым, әнием, урынына калган, апайым, бердән-бер, апайым, син минем, апайым, шуңадыр күңелем түрәнедә җыр булып яңгырый исеме. Hörmətli televizor караучылар, җырлы бүләк тапшыруы да шушының белән ахырына якынлашты. Сездән алдагы көннәрдә якыннарыгызны тәбрикләп язган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергәләп үткәрик. Бүгенгә инде Саба дулкыннары телевидениесының да чыгарылышы ахырына якынлашты. Чын күңелдән барыгызны да Сабантуй бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Һәм Саба Сабантуйларына чакырып дәшеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә күңелле уздырыйк.